Хөрмәтле укытучылар, хөрмәтле ата-аналар, бик матур бәйрәм, бик матур тамаша, күңел сөенеп утыра. Гомерендә истә калырлык чарадыр безнең яшь кенә бишенче класска килгән балаларыбыз өчен, укучыларыбыз өчен. Дөрестән дә иң зурынсы, беренчедән, мин сезне котлыйм. Шушы зур бәйрәм белән, гимназия сафларына аяк басуыгыз белән, сез анда Гади шартларда гына, болай гына, җиңел генә килеп эләкмәдегез. Менә кайсыгыз Оренбурдан, кайсыгыз Башкириядән, кайсыгыз республиканың башка районнарыннан килде. Һәм конкурс булды бит инде безнең, барыбер. Почти икедән артык безнең быелгысы елда конкурс булды бишенче класска. Шундый конкурс шартларында экзаменнар бирә-бирә, тестлар бирә-бирә шушы гимназист дәрәҗәсенә ирешүгә лаек булган балалар сез. Шуңа күрә инде ул сезнең тормышыгызда да зур вакыйга була торгандыр. Сез инде үзегезне бар яклап игътибарны да арттырырга тиеш була торгансыздыр инде сез. Сезгә урамда йөргәндә дә инде бармак төртеп күрсәтәләр, менә бит шушы гимназия баласы бу дип күрсәтәчәкләр. Сез бу уку йортының максаты, миссиясе турында директор апагызның да һәм башка югары класс укучыларының сүзләреннән дә ишеттегез. Алла бирсә, сез татарның киләчәге, сез татарның киләчәк әйдәп баручылары. Нәфисә сөйләде бит. Бер үк уйлап утыра күрмәгез, бездән булмый ул дип. Бер җирдә дә ике мөгезле булып тормый бала. Бала бөтен җирдә бер төсле булып туа, сезнең кебек балалар бөтен җирдә дә. Нәфисә дә ул биштә килгәндә ни кебек кенә, башын ысқырып, сүзен дә әйтергә куркадыр, янә ничә ел хәзер укыды, монда ялгышмасам, уже башкача сөйли. Европаның инде ничә илендә булып кайтты, алай гына әйткәндә. Кайларда гына, кайсы шәһәрләрдә генә булмады, үзен күрсәтмәде, гимназияне күрсәтмәде. Шуңа күрә һәрберегез сез аңа лаек. Шулай булгач, беренчедән, сез горурланып йөрергә тиеш гимназия баласы булуыгыз белән. Һәм сез аны үзегезнең үзегезне тотышыгыз белән, тышкы кыяфәтегез белән, киенүегез белән, әдәплелегез белән, мәрхәмәтлелегез белән әти-әнигезгә, башка балаларга, дусларыгызга, туганнарыгызга күрсәтергә тиешсез. Икенчедән, инде всё, гимназиягә килеп эләктегез, әнә Сөмбел дөрес әйтә. Гимназия нәрсә өйрәтергә тырыша, сезгә барсын алырга тырышыгыз. Тормыш булгач, дөнья булгач, аларның барсы да кирәк. Бигрәк тә татар дөньясы өчен, татар дөньясысын дип әзерләнгән балалар, шулай булгач, һәрберсен үзегезгә алырга тырышыгыз. Шуңа күрә менә бу беренче өлештә бит күрсәтелде инде. Әгәр дә сез гимназияне бетереп чыкканда, балалар, өч тел белән әйбәтләп сөйләшә алмасагыз, сез инде тормышта үзегезнең урыныгызны табуы җиңел булмаячак. Татар телен әйбәт белегез, рус телен камил белегез, инглиз телендә аралашырлык дәрәҗәдә булыгыз. Һәрберегез, ват сезгә теләк, әле сез бетергәнче, Алла бирсә, биш ел үтә дә, о, биш елдан соң әле тормыш вообще үзгәреп бетәчәк әле. Менә киләсе елга нәрсә буласын белеп булмый. Теге яхшылары белән начарларын, яхшы, начарын уйламыйк аннан, яхшысы турында гына уйлыйк инде бүгенге көндә. Икенчедән, әнә, күрсәттеләр бит инде IT юнәлешләрне. Һәм әгәр дә шуларның элементларын сез күпмедер өйрәнеп чыгып китмәсәгез, авыр булачак тормышта сезгә. Хет кем генә булыгыз, хет кайда гына эшләгез, хет ничек кенә булыгыз, сез барыбер аның элементларын белергә тиеш. Аннан башка бүген тормыш күз алдына килеп булмый. Биш елдан соң тем более аннан башка без беркем дә түгел, болай гына әйткән. Ул бөтен сферага безнең килеп керә торган караш дип әйтергә кирәк. Һәм, әлбәттә инде, Әнә кичә дә әйтте ул аны президент Рөстәм Нургали Миңнеханов. Барыбер инде сезнең бер специальность булырга тиеш. Шул күзлектән хәзердән үк үзегезне әзерли башлагыз. Фәннәрне төпле нигезләрен өйрәнегез. Гуманитарный гимназия, гуманитарный гимназия гына түгел ул, башка фәннәрне дә, бар фәннәрне дә ул төпле итеп бирә торган уку йорты бүгенге көндә. Шуңа күрә әйтәсем килә, үзегезнең яраткан юнәлеш буенча фәннәрне ныклап Тирәнтен өйрәнеп, алга таба максат куеп алып барыгыз дип әйтәм мин. Ата-аналарга рәхмәт әйтәсем килә. Дөрестән дә менә бик зур рәхмәт. Менә Оренбургтан килеп шундый җылы сүзләр әйткән. Кем әле? Фамилиясе? Әйе. Бик зур рәхмәт сезгә. Кызганыч, конечно, азан гына яздыра алдым сезнең сөйләгәнне, менә нигә куяр идем, инстаграмга куяр идем, менә бөтен сүзләрегезне, шуңа күрә. Бик зур рәхмәт сезгә, дөрестән дә май булып ята андый сүзләр. безнең өчен. Дөрестән дә, шулкадәр йирдән курыкмыйча баланы шунда тапшыру, бу гимназиягә зур бәя. Значит, иң беренче бит әле безнең төп максатыбыз, төп бурычыбыз балаларның иминлеген тәэмин итү. Аларның сәламәтлеген какшатмау. Аның буенча бик күп эшләнә гимназиядә шулай ук балаларның сәламәтлеген какшатмау буенча. Шулай булгач, ул яктан да гимназия пока үзенең вазифасын аклый дигән сүз. Шуңа күрә, ата-аналар, мин сезгә дә мөрәҗәгать итәсем килә. Белем бирү һәм тәрбия тулы цикллы була алмый сездән башка. Сез шушы гимназия тормышы белән яшәргә тиеш. Сез безнең белән аралашырга тиеш. Сез безнең оппонент түгел, ә безнең белән берлектә шушы уку процессын, тәрбия процессын алып барырга тиешле. Шуңа күрә күпме мөмкинлегегез бар, вакытыгызны жәлләмәгез, гимназия тормышы белән яшәгез. Килегез гимназиягә, дәресләргә керегез, тәрбия сәгатьләрендә булыгыз, балалар белән аралашыгыз, укытучылар белән аралашыгыз. Һәм, әлбәттә, ничек ярдәм итә аласыз, шулай итеп ярдәм итегез. Шушы безнең бөтенебездә бер максат. Миннән башлап, укытучылар корпусы, тәрбиячеләр корпусы, ата-аналар, шушы утырган балаларны без барыбер белемле, тәүфыйклы, яңа тормышка матур итеп әзерләү. Менә бөтенебезнең дә бер максат. Әгәр дә бөтенебез дә бергә эшләсәк, Алла бирсә, ул барып чыгачак безнең. Шуңа күрә безнең ата-аналар әле максатларыбыз зурдан. Кичә генә әле тагын Казаннан кайттык без. Әйтергә кирәк, барыбер бу гимназиянең материаль-техник базасын ныгыту артыннан йөрибез без. Барыбер Минтимер Шәрипович җитәкчелегендә полингваль мәктәпләр системасы республикада эшләнеп килә бит инде. Шул системага кереп китү буенча инде кичә тагын безнең зур гына сөйләшүләр булды. Ну, пока соңгысында президент әйтә, может быть, яңа мәктәпләрдә күрергә языр. Алла бирсә, 21 гасыр таләпләренә туры килә торган. Без аңлыйбыз, бездән торган өлеше дә бар, эшләп бетерәсе эшләре бик күп безнең. Но, Алла бирсә, исән булсак, эшләп бетерәбез без аларны. Алга максат куелган, шулай булгач, ул максатларга без аны бер киләчәктә ирешәчәкбез. Чөнки балаларыбыз да әйтте, Актаныш ул шундый төбәк, кайсыдыр ки иң беренче анда кояш чыга, кайсыдыр ки анда чиста татар, бөтен аралашу мөхит татар, матур табигате, бөтен нәрсәсе булган төбәк юктыр. Чөнки күптән түгел Марат Хатыш бөтен хакимият башлыклары җыеп алып килде монда. Мин инде әйтәдер идем, Әтнә бар дип, Татарстанда Әтнәнең дә район башлыгы бар иде. Әтнәнең район башлыгы да бик зур бәя биреп китте мондагы эшчәнлеккә. Шулай булгач, курыкмыйча, үзебезнең эшләгән эшебез белән горурланып, киләчәккә тагы да зуррак максатлар куеп, сезнең белән бергә матур итеп алга таба барырга язсын. Балаларыбыз, бу афәтләр, гомумән, коллектив монда утыручылар безгә килеп җитмәсен инде, хотя инде килеп җитмәсен дип әйтеп булмый да торгандыр. Сакланырга кирәк, җиңел генә безнең районнардан үтеп китәргә язсын инде бу чирләр дигәнебез, сәламәт булырга язсын балаларыбыз, әйткәнемчә, шушы стена шартларында тырышып, без генә тырышу җитми балалар, үзегез дә ныклап тырышып, төпле белемнәр алып, әйбәт тәрбияләр алып, чын кеше булып, ана киләчәктә дә без сезнең белән горурланып яшәргә язсын. Без куймыйбыз максатсыз, Актанышта булырга, Актанышта кайтырга тиеш дигән максат куймыйбыз. Бүген уже гимназиянең бик күп чыгарыш класс укучылары бар, без алар белән горурланып яшибез бүгенге көндә, кайда гына булса да. Киләсе елга безнең 10 еллык икән әле, юбилей шулай ук, шулай булгач, бу чараларны да күпмедер дәрәҗәдә без аны билгеләп үтәргә тиеш була торганбыздыр инде. Котлыйм барыгызны да шушы бәйрәм белән, исәнлек, саулык, иминлек, бары тик шатлыкта яшәргә язсын һәммәбезгә дә киләчәктә. Рәхмәт игътибарыгыз өчен.